Рафис хәзрәт, менә шунда нәрсә беренчел дигән вакытта турдан туры җавапта әйтмәгән дә идек. Шул вакытта менә кирнәп җаваплар тапшыру дәвамында чыга. Әлбәттә җыелышу, аралашу, туганнар белән күрешү һәм ярдәм итү, шулай бит. Монда җыелышып үз якыннарың белән генә түгел, мохтаҗларга ярдәм хакында сүз бара. Ярдәм мәчетендә нинди чаралар оештырасыз нәкъ Рамазан аенда? Assalamu alaikum, hörmətli qardaşlar. Bizning endi məktəbimizdə ko'p yıllar dövründə bu iftar məclisləri davam etə. Həm indi bu yıllarda axırғы 2 yılda 1200 kişi aşağı barabız gün sayın. Sizdə tematik iftarmı? Əlbəttə, tematik iftar hər bir gündə biz əlbəttə bu kişilərə yardım nişigirək күрсәтергә, һәм инде безнең күрмәүчеләр булганга күрә, аларга да динне ачыкларга тырышабыз. Чөнки алар күп төбәкләрдән киләләр, Рәсәйнең бөтен төбәкләреннән Брайль системасын белән укырга, Куранны укый башларга өйрәнергә теләүчеләр бик күп, һәм инде алар килеп безгә бергәләшеп алар белән ифтар мәҗлесләрендә катнашабыз, бергәләшеп шулай 300 кешегә көн сайын безнең сәхәр мәҗлесләре, иртәнге ашлар без аларга оештырабыз, һәм инде шул ифтарга һәрбер кешеләр катнаша ала, һәм инде без күбрәк менә бу инде бәйтегендә аларның мөмкинчелекләре чигелгән кешеләрне җыярга тырышабыз, күрмәүчеләр, арбада йөрүче кешеләр, аннан шулай ук инде бер төркем кешеләр җыелдылар, чукраклар, кайсылары инде ишетмиләр, аларга махсус без дәресләрдә оештырдык, һәм инде алар яратып bu Ramazan aylarında da kileler. Şulay indi yardım fondu, hem indi dini nəzarətinin bilən birdəmlikdə biz şulay indi tutqunlar bilən, yəni indi türmədə oturuşu qardaşlarga da şulay yardımlarını göstərərgə tırışabız. Mənə indi apa aytıb getdi. Əlbəttə kişilər rizqqa muhtaç bulub тұрған iller, şit illərə izlərə barğa kerak түгел. Bizning şəhərdə də, hətta bizning respublikada 9 türmə бар, həm indi şul türmədə 9 мәчет бар, ул да мәхәллә, ул да мусульмандар. Әлбәттә алар төрле халыктан дип әйтгәндә, халык аларны бик аңлап бетми, алар әлбәттә начар гамәл кылгандар, һәм инде кемдер инде зур хата эшләгәннәр, ләкин Аллаһ Тәала аларның тәүбәләрен иншаалла гафу итер, һәм инде менә бу ифтарлар сәбәбе буенча, һәм инде аларның тәүбәләре сәбәбе буенча, намазлары сәбәбе буенча аларны иншаалла Аллаһ Тәала кичерер. Һәм инде без бу дип әйтгәндә чиракта аларга ярдәмләребезне күрсәтергә тиешбез. Һәм инде дини нәзарәте дә бик ярдәм итеп тора. Алар белән инде дини Камил хәзрәтнең Амире белән инде Илдар хәзрәт шундый килештеләр. Аларга инде 11 сәгатькә кадәр, төнге сәгать 11гә кадәр мәчетләре аларның ачык. Алар ифтарларын бергәләшеп, көмәкләшеп ифтарларны оештыралар, шулай бергәләшеп таравих намазларын уздыралар. Хәтта сәхәрләрендә алар инде барып столовыйга ашый алалар. Бу бик күркәм, һәм инде ризык кына түгел, аларга әлбәттә бу рухи ризыкта инде безнең хәзрәтләребез аша җиткезергә тырышабыз.